TMTV. Сәлем достар! Эфирда яшь талантларны барлаушы, аларны сезгә танытучы яшьлек тавышы хит парады. Гадәттәгечә, алар белән сезне мин Диана Таҗетдинова таныштырырмын. Танышып, аралашкан арада резидентлар белән кышкы уеннар турында сөйләшәбез. Кышкы ялларны ничек уздырырга кирәк? Салкын кышта ничек җылынырга? Хәзер белербез. Гадәттәгечә, сезгә премьера тәкъдим итәргә ашыгам. Җыр һәм җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юллагыз. Җырны бергәләп тыңлыйк. Хыялымда җанны каем, синең янда җанны каем, күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Йолдызларны саныйбыз, алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Güzellikкә таң калабыз, алсу таңлар атканда, күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Уялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җанны каем, синең янда җанны каем, күңелемнең иң түрендә Геләр булырмын дип моңланучы Илнур Мифтахов инде асыл егет булып җитсә дә, тау шуырга ярата икән. Кыш көне салкынга бик чыгасы килмәсә дә, мин буш вакытларымны чаңгы һәм тимер аякта шуып уздырырга тырышам. Булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын.
чәчәк атармын, яшәү биргән бәхетем дип, сине атармын. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тибрәлимче, синең җилләрдә. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тибрәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тибрәлимче, синең җилләрдә. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тибрәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Илдус Валиев кышкы яларны матур итеп уздырырга кирәк дигән фикердә. Шуңа күрә дә ул кышкы көнне башта урман белән хозурланырга, ә соңыннан рәхәтләнеп шашлык пешерергә киңәш итә. Яхшы киңәш. Язып куйсагыз да була, дуслар. Экраннарда кайтабыз да китәбез җыры белән Илдус. Башкышын алдыңмы? Aldım inде aldım. Әненің банкаларын алдыңмы? Vallahi unuttum. Тамырларыбыз савылыдан, біз ауылда үскәннәр. Матур тормыш бәхет тип, тик авылдан киткәннәр. Матур тормыш бәхет тип, тик авылдан киткәннәр. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Олымыз син, кешемесин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Олымыз син, кешемесин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Әти, әни, туганнар дип üzülüp тора үзәк. Жанга дава булсын өчен, авыл һавасы кирәк. Жанга дава булсын өчен, авыл һавасы кирәк. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Олымыз син, кешемесин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да китәбез. Олымыз син, кешемесин, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Кайда йөрсәк, нишләсәк тә, күңел һаман авылда.
Хәтта жырға да салабыз, хәтта жырға да салабыз, сағынуымыз хақында. Хәтта жырға да салабыз, хәтта жырға да салабыз, сағынуымыз хақында. Китәбіз дә, қайтабыз да, қайтабыз да китәбіз. Алламыз сен кішімізсің, китіп, қайтып, китіп, ғұмырләрні өттәбіз. Китәбіз дә, қайтабыз да, қайтабыз да китәбіз. Алламыз сен кішімізсің, китіп, қайтып, китіп, ғұмырләрні өттәбіз. Алламыз сен кішімізсің, китіп, қайтып, китіп, ғұмырләрні өттәбіз. Ғұмырләрні өттәбіз. Китәбіз дә, қайтабыз да, қайтабыз да китәбіз. Алламыз сен кішімізсің, китіп, китіп, ғұмырләрні өттәбіз. Банкаларны апайтырыз, яраму! Дуслар, яраткан җырчыларыгыз, ошаткан җырларыгыз өчен 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Яшьлек тавышында кем беренче булуын сез генә хәл итәсез. Бөрілген қызыл бұғла, ярыларыңды ятлар аса, жүрекке яра бұла. Ярыларыңды ятлар аса, жүрекке яра бұла. Қорлығаным сен менің, бүрілгенім сен менің. Қорлығаным өзәгімді, үздірәсің сен менің. Біргінем сен өзәгімді, үздірәсің сен менің. Қорлығанда ашарбыз, бірілгенде ашарбыз. Қорлығанда бірілгенде бірге матур яшарбыз. Қорлығанда бірілгенде бірге матур яшарбыз. Қорлығандай бірілгендай бірге матур яшарбыз. Қорлығандай бірілгендай бірге матур яшарбыз. Бірге матур яшарбыз. Венер Нургалиев балачакларын искә алып, кыш көне иң яратып уйнаган уены окоплар ясау диде.
окоплар ясап, бер-беребездән кача-кача кар атышлы уйныйдык дип искә алдык, тормыш бит ул мөгъҗиза дип җырлаучы Венер. Buzlarında tatlıta iken tırmış Келгенсің икен bu жерге Yanıp yaşarga tırış Туңдырса да, яндырса да Тұрмыш бит ул мөгъҗиза Бәхеткә изләп кеше Дөньяны иңләп гизә Туңдырса да, яндырса да Тұрмыш бит ул мөгъҗиза Бәхеткә изләп кеше Дөньяны иңләп гизә Яхшысында, яманында күрсәтә ул кай вакыт Кемнәрсең туйган икән бу дөньяны яратып Туңдырса да, яндырса да тормыш бит ул мөгъҗиза Бәхеткә изләп кеше дөньяны иңләп гизә Туңдырса да, яндырса да тормыш бит ул мөгъҗиза Бәхеткә изләп кеше дөньяны иңләп гизә Kalsın işin, jirne bize nıgırar Kışlarda bit yollar yara, Üşarga biyik yırak Туңдырса да, яндырса да Тұрмыш бит ул мөгъҗиза Бәхеткә изләп кеше Дөньяны иңләп гизә Туңдырса да, яндырса да Тұрмыш бит ул мөгъҗиза Бәхеткә изләп кеше Дөньяны иңләп гизә Бәхеткә изләп кеше Дөньяны иңләп гизә Дөньяны иңләп гизә Ленар Миңнуллин фикеренчә, кешегә ничә яшь булуга карамастан, ул гомер буе тау шуырга яратачак. 50 яшьлек апаларга шана бирсәгез, алар да таудан җилдертеп төшәчәк дип елмайды ул. Ай, Ленар, хыяллый да инде үзең, нәкъ җырындагы кебек. Көзге кебек тип-тигез юллардан Текәр җибымда мин җилдерәм Барсы белән ғарур исәнләшеп Башым кагып сәламнәр бирәм Яшәүләре ничек рәхәт икән Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җиплүләре минем кулларда Яшәүләре ничек рәхәт икән Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җиплүләре минем кулларда Миңа Минимуллин диеп түгел
Газинурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Газинурыч диеп дәште хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урындарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда көчле генә халык, плакатлары тотып басканнар. Мине мескен Лада семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемдән. Башны аска идем уйлап торам, китәм инде диеп төшемнән. Хуҗам шул чак дәшеп алды мине, кулга затлы ачкыч тоткырды. Әнә теге җип синеке диеп, яхшы эшең өчен затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипүләре минем кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җипүләре минем кулларда. Җипүләре минем кулларда. Ни кызганыч, яшьлек тавышы кагыйдәләренә тугры калып, бүген шигырь җыры белән хит парадыбызда катнашучы Раил Гизатуллин белән саубулашабыз. Ләкин талантлы егет алдагы көннәрдә дә безне клиплары белән сөендерер дигән теләктә калыйк. Әти-әни җыры белән хит парадыбызда катнашучы Чулпан Әхмәтҗанова мөмкинчелеге булганда тимер аякта шуырга бара. Балачакта чана шуырга ярата идем. Хәзер бик сирәк кенә тауга барам дип сөйләде башкаручы. Чулпан башкаруында әти-әни җыры өчен 13-20 номерына тавышлар юламый калмагыз. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямле булсын һәр бер көннегез, күңел
Язын тұрмыш күлігіз Әтияни назын тыйып яшәу Бәхетімнің зурдан зурысы Йөрәгімді сіздің үшін яши Hürmetimnin şiksiz olusu Şaulap gürlep yaşikali jırlap Uran turdan kungel turenda Elde yaray siz var deyip her şok Qabatılıyman mene bugünde Etiyeni nazın tıyıp yaşav Bəxtimnin zurdan zurası Yüreğimde sizin üçün yaşı Hürmetimnin şiksiz olusu Etiyeni nazın tıyıp yaşav Bəxtimnin zurdan zurası Yüreğimde sizin üçün yaşı Hürmetimnin şiksiz olusu Hürmetimnin şiksiz olusu Кышкы яларгыз күңелле усын өчен тау шупта тимер аякта чаңгыга да басырга кирәкми. Иң мөһиме якыннарыгыз, дусларыгыз янәшәдә булсын. Алар булганда гына тау шоуда күңеллерәк булачак бит. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез. Яшьлек таушы тапшыруның 3нче урынына лаек җырчыбыз сезнең экраннарда. Suyu köpüründe yalgızım min İske olam her bir mizgilni Qabatlanmasalar hiçbir vakit Sen ötürdün minim hislerine Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng urandan Qarlar yawa yaşlı gözüme Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng urandan Qarlar yawa yaşlı gözüme Yazmış birgen en zor bölek idin Şın yürekten seni yarattım Ayrılışın gazabından yadıp Jırım bilen könlüm yuvattım Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng urandan Qarlar yawa yaşlı gözüme Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng urandan Qarlar yawa yaşlı gözüme
Сүнді сиңа булган шашқын хисләр сөю біз көптен қатері Барлық үпкәм яшым білән тама Ятып қаламың су күзләрдә Син йыракта қалдың йырак язда Мин кермәдем сине көземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Син йыракта қалдың йырак язда Мин кермәдем сине көземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Карлар ява яшьле күземә Рамиз Галиев кичкенә сеңелләре белән олы таулардан чанада шуырга ярата. Үзенә күрә бер рәхәтлек. Әле кышкыра төшсәң, бар стресс юкка чыга дип киңәш итте җырчы егет. Рамиз Галиев башкаруында Якты хыял җырын тыңлабызык. Икенче урынны киләсе резидентыбызга тапшырабыз. Yakты yıldızlar yıraqqa dəşə Barda yaxında sina yənəşə Xıyal qanatı üssəyinlərdə Turmuşqa aşa Birik köklərdə bəxtin əniyin nurlansın Kişər yılğan yıraq yol olsun Sözlərindən şerbət daralsın Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla hıyallarına Şınlaşsın yaptı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Көктен қарасаң, барда бір ұшта Бұ дүния бұжи, өзі тамаша Изгі қияллар ашар тұрмышқа Барсы да болыр, көклер болышса Бәхітіңнен ең нұрлансын Кешер йылған ерақ yol алсын Сөзлеріңнен шербет таралсын Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla hıyallarda Şınlaşsın yaktı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Pa-pa-pa-para-param Pa-pa-para-param Pa-pa-pa-para-param Pa-ra-ra-ra-param Hıyal kanatı Örülsün kökке Iş hıyalında Bar büyüklükке Süyü yaratı Kil ömürlükке Bizning көңілге Dertli yürekке Bəxtingen eyin nurlansın Kişer yılğan yırak yol olsun Sözlerinden şerbet daralsın Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla hıyallarda Şınlaşsın yaktı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Pa-pa-pa-para-param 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 Pa-ra-ra-ra-param Pa-pa-pa-para-param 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 Pa-ra-ra-ra-param Hey! Рузилә Шамкаева фикеренчә, кыш йоклар өчен менә дигән вакыт. Эшләр дә әллә ни күп булмый. Рәхәтләнеп ял итәргә була дип килде җырчы. Алай димә, Рузилә. Коеп кар яуса, барыбыз көрәк тотып күңел ачарга тиеш булачакбыз. Абсолют лидер сезнең экраннарда. Карыйбыз.
senin belen mensek ide durmuş uğruna. Hayalımda yürken sultanımsın, sen bitmeye yazmış bu lege. Durmuşumda nurga kumgen üçün, özürüp seyem bağrım meni sine. Бар булганнам минем, бары синең белән бәйләнде. Син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөргән султанымсың, син бит миңа язмыш бүләгә. Тормышымны нурга күмгән өчен, өзелеп сөям бәгърем мине сине. Хыялымда йөргән султанымсың, син бит миңа язмыш бүләгә. Тормышымны нурга күмгән өчен, өзелеп сөям бәгърем мине сине. Өзелеп сөям бәгърем мине сине. Каратышлы уйнаганда иң мөһиме тәрәзә янында уйнамаска, ә чаңгы шуганда таякларны булгамаска. Киңәшләремә колак салып, ялларыгызны күңелле уздыругызны теләп, мин Диана Таҗетдинова сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.